Шыршы бесіне, сағынып кеттік ел бұя. Сен тағында матурырақ киінгенсің бойыла. Біз қаліпні башлап жіберәбіз. Сіз біздің білән жырладығыз мы? Вақыт шай. Яғни шулайды башлайбыз енді. Мен нәрсе сөйлесінде шыналар бейтін. Олардан да олдағырақ заманда язырған. Хади Тақташ, Бек Yorata. Хади Тақташ. Әгер кішілерге тілемейсің екен, тілемем екен, мен аны рәхәтләніп юк деп айта алам кішіге. Сіздер білмейсіздер андай сөз. Ипотека, ол. Оралы. Кім? Танымыша тұрасың? Бұрны нәрседір бар. Кім? Бұлмай алай. Міне қазіргі заман кішісіне нәқ шул керек. Міне мұны айтесің келе, тігісін айтесің келе. Йоқ, сыймай. Бұл тұрмышта бір кім болмасам да, бәлки тренер, бәлки спортсмен болар ем. Өз елімді өз етуші сирек, қиялларым йоқлы юрғансыз. Қиялларға юрған неге керек екенін бүгін аңларбыз деп ойлаймын, чөнки бізде қонақта бүгін бұл олардың авторы Рүзел. Рүзел, қош келдің. Қош болды, рахмет бекзір. Рүзел Ахмадиев. Кімсің ол? Шағир ме? Әйе. Алып барушы ма? Әйе. Аксель түркімі? Әйе. Тағын кім? Онысын қазір қалеп тапшыруында білірсіз. Шундай сұрау бар еді. Бию ме, жыр ма, сөйлем ме? Қайсысы көбірек яратасыз? Бию менің үшін жоқ еді ол. Мен зеге тұрышмаймдан менің үшін жоқ. Жыр ма, сөйлем ме? Жыр олай оның қолыпларын ерек. Шектеп әйтегенде. Жырға көбей біріні сыйдырып болмай. Әйтесің келе, мен жырларда язғаш, әйтесің келе, мұны әйтесің келе, тігісін әйтесің келе. Йоқ, сыймай. Неге нәрселі. Керісінше жыр білән көбірек нәйті болмай ма? Йоқ шол, жыр білән көбірек нәйті болмай. Шынки сен анда ритмда сыйырға тиеш. Шынки сен анда квадратқа сыйырға тиеш. Хәм енді ғұмымен, мәселен, әгер сен шиғырды анда бір юлда сенің бір метафора, бір оборот, бір шындай шағыштыру болса, сенің бұш юл бұлырға тиішті көлемді, емеш, олай ма? Сен мұнай бір юлын оқыдың, кіші алдында 150 образ, 150 фикір. Мен Роберт Ахмаджановны оқимын, анда бір юлын оқисың, ойлап отырасың 30 секунд. Тағын екінші юлына кішесің, тағын ойлап отырасың 30 секунд. Мұна ол менің үшін кішілі, шынында. Егерде кішіні тігі оята екен, тұрны екен, мұна ол жырда тігі ойларға керек. Ойларға керек түгілдір сірегі. Неше ғанда сын тыңлап шықтың, жеңілі барса, ол шырақта ебет. Ләкин жыр шундай нәрсе, менің үшін бір менің үшін бойым жетмәслік юғарылық деп әйтемісің енді. Мен шиғриятны аңлайым, ондағы сөзлеріні аңлайым, музыканы бегі оңлап жеткірмейм. Мен аның білән виртуоз халетінде мен аны білән идаре айта алмайм. Аңа бойсындыра алмайм өзімнің сөзлерімні, мәселен, нешіктір. Сенің жырың яңғыры, менде хаманда. Мен сені ишеттім, жерге пашыранырға түштің ме сен жауап бер. Менім фәріштім, түшім дәуам еті, өзім оянсам да, әйтші, қойданықта қойарға, әлі харам болды мекен, көкірек сүтті, әсен әйтесің. Біз сеуден үстін шықтық деңгізден бұлатқа атлап енді құлларың білән исімімні ятла сен хар қалтырама менің көңіл азған мәхәбәтні қой тіл астына һәм тынышланырсың бір аздан бір язда менің тауыш сені саташтырыр әліге юлы ялғыштыр ол қазір қорқу сеңа юлдаш болыр һәм ол сені қабар адаштырыр ытылуда бір сыр азатлық бар кеше Күзлер білән иман талаштылар Бір кімге де әйтмеші Әйді ізлік бірге ғайеплесін Тынышлықны алып қолына Рәсімнер түшір менім тәрәзімі Һәм болсынар алыр Түслі Мен сен қазір оқимын шиғырлардан үзіклер
Сиңа кемнеке икәнен белергә кирәк баша. Юк, мин сиңа 3 вариант та әйтәм. Әмма бәлки син болай да белерсең. Әгәр мин белмәсәм алар. Әнвәр белә торган. Әйдә бәлки вариантсыз әйтеп карарга башта. Башта. Мин сиңа бик җиңелләрне сайламадым. Хәтта бик җиңелләрне сайлам бөтен кешегә. Әмма син дә шигъриятта барыбер күпмедер белгән шигырьләреңдә кайбер шагыйрьләргә сылтамалар, хәтта күргәч укыгач мәйтәм ярар. Белер әле Рүзәл. Кемнәргә? Тукта. Мәсәлән, менә бу шигырьнең авторына. Мин сиңа подсказка бирдем, бетте. Ярар. Мин бу кырлар, сулар, җилләрдәге атомнарның иске туганы. Материя мин җаным. Аның бары сөйли, җырлый, сагына торганы. Бу материя дип бер генә кеше языладыр инде ул. Кем? Хәсән Туфан. Менә бит. Ап-ак карга ятып бер елыйсы килә. Күз яшьләрем туңып бызга әйләнсенлә. Җылы өмет итеп бер сорыйсы килә. Минем хәлдә инде дөнья, әллә син дә? Вариантларны әйтимме? Вариантларны әйтимме? Тукта. Бу иратмысың язган? Монда булмасам, Ахмаджановка мин охшап. бүген аның кичәсендә булыр идем. Мударис Аглемовка охшап тора. Юк. Әйдә вариантлар. Әйдә. Зөлфәт, Мөдәррис Әгләм, Илдар Юзеев. Ну Зөлфәт. Юк. Илдар Юзеев. Виктор мин Илдар Юзеев дип баштан ук әйтмәкче идем. Бу ни хәл бу диде җил күрде дә. Нәрсә дисең инде кешеләргә? Ачу килә. Шундый эшне күреп, кулым күтәрелми эшләргә. Мин тау уеп китәм, ә кешеләр чыгалар да шуны күриләр. Мин матурлыйм, алар чыгып таптап йөриләр. Тфу диде. Үзе зур урамнан эре-эре кырга атлады. Ачу итеп кырдан карлар ташып, бөтен урамнарны каплады. Бигрәк матур юллар. Бу бик матур юллар һәм Бигрәк җыр моңлы. Җыр юллы. Була язучы бар тик берәү генә. Карларны, кышларны. Моны язучы Фәнис Яруллин язарга мөмкин шулай. Моны Юк, язарга юк. мөмкин. Моны язарга мөмкин. Шул Илдар Юзеев та була язарга мөмкин. Алдагырак заманда. Олардан да алдагырак заманда язарга мөмкин. Карлар. Хади Такташ бик ярата. Хади Такташ, әлбәттә. Ошо дигән шунда. Так, тагын берәү калды. Монысы иң авырыдыр минемчә. Зөлфәт Аурия. Шатлык килде, кайгы төште. Бәхетләр соң кем өлеше? Бәхет булып алма пеште. Бер алманы бишкә әй бүләек. Разил Вәлиев булырга тиеш. Бик кеше булып чыктың син, малай. Бу минем татар әдәбиятына кергән, укыган татар гомумән шигърият арасында иң беренче китап булды. Разил абыймы? Бер алманы бишкә бүләйек дигән аның китабы бар иде. Аның тышында портреты төшкән иде бөтен тышлыкка. Иң алгы менә бу битендә бер алманы бишкә бүләйек дигән. Һәм инде миңа шул ничектер килеп эләкте. Шуннан мин аны укыдым. Бу теге мин татар нәрсәләрен китапларын укымый идем, ләкин менә ничектер шуннан кирип киткән, әкрен-әкрен татар китапларын укый башлаган идем. Ничектер менә файдасы Тибе каранчык туры килде, нәкъ шулай менә кызык бит инде шундый Разил абый, рәхмәт. Кара әле, син бит ничектер бик спорт ярата торган кеше булган. Мин Хоккей турында шигырь язып башлаган. Юк, хоккей минем тормышымда Ул синнән булды. күренә, спорт яраткан. Мин спорт, мин әгәр бу тормышта бер кем булмасам да, бәлки тренер, бәлки спортсмен булыр идем. Спорт карьерасы ул минем хобби рәвешендә калды. Мин яраттым спортны, әгәр дә мин теге бер нәрсә, бер әйтәләр инде, в любой непонятной ситуации делай вот это дип, анда езжай в Питер, езжай в Крым. Кемдер йокларга куша. Кемдер йокларга ярата. Мин менә спорт белән шөгыльләнсәм, минем инде бөтен борчулар, бөтен нәрсәләр мин үземне әйбәт хис итәм. Киресенчә йөрмәсәм, мин теге ширли башлыйм, мин теге булай көрәш белән шөгыльләндем. Хәзер алай ук профессиональ рәвештә шөгыльләнмим, ләкин нинди генә спортны алсам да, мин инде теге яратам инде әйберләрне, кроссфит белән хәзер шөгыльләнәм. Булай мин инструктор гонки героев. Хәзерге вакытта да инструктор по единоборствам.
сноуборд бойынша инструктор болар едім, ләкин конкуренция зор. Шулай да миңа ошый нәрсе дисәң дә, әгәр дә әйтәмеш, мин әгәр шигырьләр язмасам, телевидениедә авыз ачып, һава селкетеп йөрмәсәм, мин инде бәлки спортсмен булар идем. Таулар сиркетеп йөрер идең. Әйе. Сіз хаталарны еш ясыйсызмы? Хата сезнең өчен ул нәрсә? Хаталарны еш ясыйсызмы? Нинди генә кешене алсак та, минемчә, аның тормышы хаталардан тора бит инде. Менә бу университетка кердем, хаталандым, ләкин нишләтәсең? Менә бу анда кешегә кияүгә чыктым, өйләндем, хаталандым, нишләтәсең инде? Ләкин бу барыбер хәрәкәт бит инде. Ничек тә булса, тормыш хаталардан тора, хаталарсыз бер нәрсә булмый. Хаталанырга куркыныч түгел, иң мөһиме. Менә хаталанудан курку минемчә күпкә куркынычрак. Әгәр син хаталанырга, ялгышырга куркасың икән, менә ул чын-чынлап кешенең теге әзрәк йөрәге үлгәнрәк дип саныйм мин. Менә сезнең тапшыруыгыз минемчә исеме туры килә кешенең хаталануына, кешенең үзгәрүенә. Чөнки менә монардан без ясалабыз, әйме? Без менә бу җыелабыз шәхес буларак хаталардан. Чөнки ни өчен калып бит инде ул нәрсә? Йөрәк. Күңел, әйе. Калып ул йөрәк. Аның чын асыл мәгънәсе бар бит инде шундый сөйләм мәгънәсе бар, әйме? Һәм инде икенче яктан морфологик, лексик мәгънәсе бар һәрбер сүзнең. Шул ук мәсәлән калипның сүзен алсак, этимологиясына күз салсак, ул бит инде гарәп сүзе, қалаба, мукаллибу, анда яклуб, маклуб, шул сүзләр бит инде алар. Мин гарәп телен беләм, кстати. Әйе, мәсәлән. Гарәп сүзләр алам. إذا نحن نقلب واحد شاي, яғни шулай дип башлыйбыз инде. Мен нәрсә сөйләсәм дә шуналар бит инде. Әгәр дә без бер нәрсәне әйләндереп куябыз икән, һәм ул теге мақлуб була инде, әйме? Без һәр вакыт ниндидер бер әйбер икән, һәр вакыт әйләнә. Без бер әйберне күрәбез, мәсәлән, боксерский груша, әйме? Ул анда бер суктың буягы белән әйләнде, бер суктың буягы белән әйләнде. Без аны әйтәбез, калып дип әйтә алабыз аңа. Чөнки ул һәр вакыт торышын үзгәртә. Монда да шулай. Әгәр дә теге йөрәк ул теге бер постоянный һәр вакытта да стабильный әйбер түгел. Ул һәр вакыт үзгәреп тора. Бүген булай, иртәгә тегеләй. Менә калып та шулай, йөрәк тә шулай инде. Бүген анда Моргенштерн иртәгә син шигырь яза башлыйсың. Начар шигырьләр яза башлыйсың инде. Әйбәт түгелдер. Менә шулай, ягъни шундый дога да бар бит инде. Я мукаллибул кулуб, табит калби фил ислам. Ягъни әгәр дә син, я Раббым, минем калипләрне әйләндереп торучы. Син, ягъни безнең калбыбыз, йөрәгебез әйләнеп тора. Минем йөрәгемне катырып куй диндә, исламда. Шуңа күрә теге калып сүзенең икенче ягы да бар. Анары төрк шундый гарәпләрдә шундый. Мин теге ризык темасын бик яратам, шуңа күрә. Шундый бер әйбер бар. Алар пешерәләр дә инде, мәсәлән, бер нәрсәне кәстрүлдә, казанда шулай әйләндереп куялар. Тәпсигә, подноска, һәм инде аны күтәрәләр, һәм инде ул мақлуба дип атала. Ягъни кире әйләндерелгән. Менә бу этимологиягә күз салсак. Поднос. Поднос, әйе. Төркчәдә белә бит әле. Әйе, төркчәдә белә. Төркчә белә. Истәрсенез төркчәдә конuşabiliriz biz. Evet, ama bize başkaları olmaz. Şimdi birim var bit әле. Rüzelge, o özü kişilerge bire тұрған birimni, hazır Rüzel'nin özünü yaşatırız. Ama o bir jüri kirip çıktı o elbette. Bir tiz bilirsin sen. Yani... Yani көрмәскә тиеш. Bankada. Yok, sen onu күрәсің инде. Hem күрергә, hem onun kim икәнен сен отарға тиеш буласың. Кемдер безнең тапшыруына карый. Yani bu егетләрнең кызлары әйләндерелгән. Кызлар егетләр кыяфәтләре bu приложениедә инде. Хәзер безнең андый konkurslar bitdi. Bittimi? Yara, baribir сиңа аны түләргә кирәк булачак. Күп кешене интектирдең, хәзер сиңа интегрга туры килә. Без бу дәрәҗәдән инде үстек. Бу банка тапшыру турында сүз бар. Сезгә дә вакыт. Яхшы. Яра. Мен корырга кирәкме? Рәхим итеп, әйе.
Бу ике кешене белергән берсеңнән. Бу бер кеше бу, әмма бу ир кеше, әмма хатын кыз дип әйләндерелгән махсус Литература дәресләрендә, турыш әдәбият дәресләрендә беренче булып торучы Александр Васильевич Пушкин. Ярар, әйтәм бит бик җиңел булды, әмма ярар. Биттеме? Дәвам итәбез. Бетмәде әле, бетмәде. Бу син белә торган кеше бу. Бу исәнмесең бу? Исән бу, исән. Бу хатын кыз, әмма анда егет итеп әйләндерелгән. Нақлып. Хатын кыз әйме? Хатын кыз, әмма егет итеп әйләндерелгән монда. Бу шушы үзебезнең тирәдәге кеше. Сине шундый әйбәт егет диде. Диде? Бу кеше. Мин хатын штул. Синеке түгел. Башка кешенеке. Бу бренди Танымыйсың инде моны. бренди подсказкалар буламысың? Тешләре буенча таныр. Үзебезнең якындагы кеше. Чәчәк. Телевидениедагы. Ну, мин инде. Якында. Телевидениедагы. Татар Шаян телевидениесе. ТВда түгел. Шаян ТВда түгел. ТНВдагы. ТНВдагы. Әмма Шаян ТВда да бар ул бераз. Шаян ТВда да бар ул бераз. Ландыш бәлки. Юк. Юк. Шаян ТВда да бар. Резида Саляхова. Белмим мин. Юк. ТНВда да эшли, ул ТНВда эшли. Бу Әмма Шаян ТВда да эшли бераз. бу Фәридә. Мин кемнәрне беләм, шуларны әйтәләм. Ничек инде син танымыйсың? Бу, таныдым. Кем? Бу бит тешләре буенча таныдым. Бу Луиза. Син йөргән утырдың алайса? Юк. Бу гомумән үзгәрмәгән ич. Бу кем? Бу теге актриса Акиншина Мәлкәмәл Любовь. Сездән сез бу кем дип уйлыйсыз? Ярар. Монсы җиңел инде. Монсы Иоганн Себастьян Хадитакташ. Килешер иде. Нема самолетсың микән? Минемчә бу иң авыры минем өчен. Бу Лазеров. Бу Шаян ТВдагы кеше. Шаян ТВда кеше. Әмма егет Түгел. кыяфәтенә кертелгән. Хатын кыз шуны. Хатын кыз. Койсы җиреннән танырга тиеш мен. Мен белмим. ТНВда да алып бараймы? ТНВда да алып бара ул. Бик күп түгел инде бераз. Әмма ул Шаян ТВда эшли. Кем булсын монда? Эшкә йөрергә кирәк икән. Айрылдыры бүлек җитәкчесе ул монда. Резида Хасанова. Бездән күзләрем төстә түгел бит. Коралы. Кем? Танымыйча торасың. Бурны нәрсәдер бар. Кем? Бу Роза Диатуллина бугай. Нигә шулай авыр? Тагын берәү калды. Монда Пикассоның әзрәк чалымнары да бар. Һәм кем әле ул? Теге шын гений ул хауста. Физик. Шын гений ул хауста бии белүче Альберт Эйнштейн. Сезнең иң зур хыялыгыз нинди? Хыялыгыз тормышка ашмаса, борчыласызмы? Иң зур хыялым Менә мондай сорауларга җиңел генә җавап бирәдер инде. Иң зур хыялым әлбәттә миңа үзем теләгән әйберләр белән шөгыльләнергә рөхсәт булу, ниндидер киртәләр булмау. Мөмкинлекләр булу, әйе. Нәрсә белән шөгыльләнү өчен? Мәсәлән, нәрсә белән телим шөгыльләнергә? Шигырь язарга телим. Мин аны шигырьне утырдым да язалам. Ирекле булу. Менә бөтен хыялым ирекле булу. Бернәрсәгә дә бәйле булмау. Өстемдә кеше торуын яратмыйм мин. Әйтәләр, менә шул соракка син шуны эшләп бетерергә тиеш. Анда син 8-гә иртә белән эшкә килергә тиеш. Анда син шундый фәләнне булай булырга тиеш, тегеләй булырга тиеш. Мин иң зур хыялым менә бу иреклегемне ничектер югалтмау. Һәм теге ирекле булып калып та мин
шул ук акча эшләй алу мөмкинлеге, әйме? Теге үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнеп. Әйем теге үзеңнең муйныңа басып, бугазыңа басып, нәрсәдер үзеңне эшләтмәү. Әгәр эшләргә теләмисең икән, теләмим икән, мин аны рәхәтләнеп юк дип әйтә алам кешегә. Мәсәлән, мине чакыралар анда, әйдә, Рүзәл, безнең анда туйны, безнең анда тапшыруны, фәләнне алып бар әле анда. Яки әйдә шуны эшлә әле, әйдә шуны эшлә. Мин әйтә алам аңа юк дип. Мин менә иң эшләп әйбер. Мин сиңа әйтәм, юк, ни өчен? Чөнки син миңа ошамыйсың кеше буларак. Чөнки мин синең белән эшлисем килми. Чөнки минем анда утырып шигырь язасым бар ул көнне. Мин ул көнне шигырь язасым килә мәсәлән. Мин ул көнне анда гаилә белән буласым килә. Менә шундый нәрсәгә мин омтылам, һәм берәр кочан әлегә бул андый нәрсә юк минем хәзер. Үзеңне яратырга да өйрәнергә кирәк аның өчен. Әйе, үзеңне яратырга өйрәнергә кирәк һәм әлбәттә минем тәҗрибәләр булды. Теге пандемия вакытларында нәрсәләрдә мин әле койларга эшкә дә урнашып карадым, анда курьер булып та йөрдем анда. Чөнки акча кирәк анда, ипотеканы түләргә. Сезгә белмисезләр аны сүз ипотека ул. Димәк, әйе, теге таксида да анда җин әле нәрсә, фәлән нәрсә сатып нитеп, менә анда кеше өстеңдә тора, анда әйдә шуны эшлә, моны кит, монда вакытта эшли алмыйм мин аны, килеп чыкмый. Теге беркем барсаң, үкенеп кайтып китәсең мәңге башка нитмим дип. Менә шуңа күрә мин иреклекне гомне югалтасым килми. Менә иң зур хаялым, әйе, башка андый башка хаял юк. Һәм кайда гына булсам да. Мәсәлән, бүген монда Казанда, иртәгә башка җирдә булырга мөмкин. Мин теге ниндидер җиргә дә, урынга да, кешеләргә дә бәйле буласы килми. Нәрсә өчен әйе мин яратам? Телевидениене, Шаян ТВны, гомумән, әлеге өлкәне, чөнки син монда үзеңә хуҗа дип әйтик инде. Син үзеңә график төзи аласың, син үзеңә эш фронты билгели аласың. Әйе, син аны яратасың ул эшне, синең өстеңдә беркем тормый. Ни өчен булай эшләдең, ни өчен тегеләй эшләдең дип әйтүче юк. Аны башка эшне эшләп караганнан соң әлбәттә яхшырак аңлыйсың. Шуңа үзең белән гадел булырга кирәк. Юк икән, ошамый икән, эшләмә. Ни өчен син үзеңне сындырып нәрсәдер эшлисең? Үз эшең сиңа ошарга тиеш. Мәсәлән, нидер дәресне яратмадым мин инде математика укытучысын. Укымадым мин аны математиканы. Белмәдем мин ул нәрсәләр. Фәнне белмәдем. Физиканы яраттым укытучысын. Өйрәндем мин аны. Гәрчә математика белән физиканы өйрәнә алгач, математика өйрәнә аласың. Бик якын булса да, әйме, ләкин никтер менә физика бара, ә математика бармый. Һәм шуңа күрә теге ни өчен мәсәлән мин анда мин хәзер алай эшләгез димим, ләкин ни өчен мәсәлән мин анда үземнең 2 елымны әрәм итәргә кирәк, әйме, тиеш, әйме, инглиз телен өйрәнер өчен, чөнки ул миңа профессиямда кирәк, мәсәлән. Юк, мин башка үземнең сәләтләремне үстерәм, ләкин мин инде күпкә аның өчен 2 ел анда курсларга йөреп кайдыр эшләп, алай эшләргә кирәк эшләмәс идем, мәсәлән. Хәзерге вакытта кеше гомумән җиңел уйлый бит. Мин инде теге бу әлеге заманның авыруы дип саныйм. Чөнки кеше, безнең 1 сәгатьлек вебинарда сез үзегезне әлеге өлкәдә мастер итеп хис итәчәксез. Сез инде бөтенесен беләчәксез. Юк, андый нәрсә юк. Хәзерге кешегә менә хәзер кирәк. Хәзер кирдең дә 1 сәгать тыңлап чыктың да, син шигырь язарга өйрәндең, проза язарга өйрәндең. Анда белмим, инглиз телен 1 сәгатьтә өйрәнеп чыктың. Булмый алай. Менә хәзерге заман кешесенә нәкъ шул кирәк. Һәм инде маркетинг аларны нәкъ менә шулай билгели. Әйдәгез, сез менә хәзер сез безнең бушлай вебинарны карыйсыз, аннары тагын 10 марафонны үтәсез. Һәм инде сез специалист булачаксыз. Юк, булмый. Менә тиз генә бөтен нәрсәне аңлау, менә бу хәзерге заманның иң зур куркыныч ягы. Беркем дә бит әле 10 мең сәгать. Һәм бер нәрсәне аңламау. Һәм инде әлбәттә менә бу кешенең таркалуы төрле өлкәләргә, төрле җирләргә, ансында беләсе килә, монсында өйрәнеп карасы килә, бу специалистында, бу фәннедә аласы килә, ләкин нәтиҗәдә син бер кайда да түгел. Син бөтен җирдә, ләкин бер кайда да түгел. Белмәгән кешеләргә иркен ашам күңелне, абзый кырын карама, бу һич реклама түгел. Шатланырга сәбәбем юк, тормышыма карасам, син дә елмаерга тырыш, бәхет килә елмайсаң.
Рәхмәт сиңа, Рүзәл. Мин сиңа бу тапшыруга килгән өчен рәхмәт әйтәм һәм сиңа ирек телим. Һәр вакытта да, һәр эшеңдә, уйларыңда, фикерләреңдә. Хөрмәтле тамашачылар, барыбыз да ирекле булыйк. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Рүзәл абый, гадәттә син алып баручы. Әйе, мин алып баручы һәм гадәттә мин сораулар бирәм. Бүген миңа сораулар бирделәр. Әйе, ничек сиңа бу роль? Дөресен әйткәндә, каушатты, дулкынландырды, ләкин барысы да әйбәт булды дип уйлыйм. Барысы да шәп булды, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рүзәл абый, сиңа бик зур рәхмәт. Безгә бик ошады. Хуш-хуш. Күрешербез.